сыну Сафину Анасу Сагировичу. Менә ул 75 елдан соң үз батырын тапкан бүләк батырлык өчен медале район башлыгы аны 7 балалы Сафиннар гаиләсенең төпчеге Әнәс Сагир улына тапшыра. Мы горды нашими земляками, которые добиваются больших успехов. И на войне воевали более 16 тысяч человек у нас ушло на войну, половину только вернулись живыми. И мирной жизни. Это Истанбул шашатланган булар иде инде. Югалттым дип жүрдү. Үлгәнче Аскбукка жүрдү. Башында кызянна. Билинде де бар иде, аягы да жараланган инде, иштери жараланган булган инде. Бәтип жүр тора иде, мен бер зур бүләгем, бер медалем калды әле, алынмыша калдым дип кабатлап бетерде уланы. Сагир Сафинга сугыш башланганда 18 яшьтә тулмаган була. Фронтка китәргә үз теләген белдереп ул хәрби комиссариатка гариза яза. Алдан алмыйлар, бары тик 1942 елда гына егет сугышка китә. Минометчылар полкында сугышкан элемтәше Сагир күп шәһәрләрне азат итүдә катнаша. Җиңүне Чехословакиядә каршылый. Сугышчан батырлыклары Германияне җиңгән өчен һәм башка медальләр белән билгеләнә. Әмма бүген тапшырылганы гына үзе исән чагында иясенә барып ирешми кала. Ул әйтәйди, мен икенче медальны ала алмадым дип, бер-ике тапкыр менә шулай әйткәне бар ул безнең. Без инде бик рәхмәтлебез үзебезнең әтиянебезгә, безнең 7 баланы эшләп, менә эшләргә өйрәтеп, мотор иттереп өйрәтеп эшләткәннәр өчен. Ул безгә бик акыллы гына балаларны кичкенәдән эшләргә өйрәтте әти. Сугыштан соң Сагир Сафин туган авылы Киекледә терлекчелектә эшли. Татарстан Республикасының атказанган терлекчесе дигән мактаулы исемгә лаек була. Тормыш иптәше Маһигаләм апа белән 50 елдан артык гомер кичерәләр. 7 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә икесе дә вафат. Бабайларының батырлыклары белән күп санлы оныклары, оныкчыклары да горурлана. Бабай өчен бик горурланам. Ул безне кичкенәдән үз янында тәрбияләп үстерде. Без анардан бик күп историялар ишетәйдек, гел сөйләйде, сугышлар турында сөйләйде, но үзенең батырлыклары турында сөйләгәне юк иде. Батырның балалары, оныклары медальне табуда ярдәм итүче истабарларга рәхмәтле. Калининградский область җирендә Калининград поисковый отрядлары казу эшләр алып барган вакытта бу медальне табып алалар. Бу Сафин Сагир абыйның медале булып чыга. Ул медаль номерной. Шул номер белән Сафин абыйның, Сагир абыйның туганнарын табалар. Бу медаль кайта Казанга, бу медальне восстанавливать итәләр. Бүгенге чарада гомерләрен хәрби хезмәткә багышлаган чын ир егетләрдә бүләкләнде. Таисырга 100 ел истәлек билгесе, 30 елдан артык хәрби табиб булып эшләгән, Әфган җирендә барган сугышларда катнашкан, Кызыл Йылдыз ордены иясе Мөнир Әхмәтшинга, Кораллы көчләр ветераны, Норлат шәһәренең мактаулы гражданы, отставкадагы полковник Идеал Галәветдиновка, хәрби комиссар Захир Абдуллинга тапшырылды.